Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi Asr kanalында avul andагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта өметләнгән уңыш булмаячак. Хәзер тирлек азыгын җитәрлек туплауны кайгыртырга кирәк. Сарман районыннан безнең репортаж. Мондый матурлык авыл халкын куандырмый. Пошалым халкы пай җирләрен инвестордан тартып алмакчы. Авыл халкының тырышлыгын сыйыр көтүенә карап чамаларга була. Быелга корылык мал белән көн итүчеләргә ничек йогынты ясар? Авыл хуҗалыгына багышланган гомер Камай авылында яшәүче Әлфия Хәйриева юбилеенда хезмәт урынында каршылый. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республикада бүгенге күп еллык үләннәрнең беренче катын чабып алу тәмамланды дияргә мөмкин. Әмма уңыш хәтта яңгыр булган районнарда да дан түгел. Чабылган мәйданнардан әзерләнгән азыкны бер баш терлеккә бүлсәк 8 центнер ярым килеп чыга. Ә ел ярымга җитәрлек булсын өчен 30 центнердан артык булуы мөһим. Быелгы явым төшемгә кытлык терлекчелекне кыен хәлгә куярга мөмкин. Игеннәрнең торышы да борчуга сала. Шуларны истә тотып, бу атнада Татарстан җитәкчелеге гадәттән тыш хәл игълан итте. Киләсе 5 көндә аграр министрлык махсус карарлар кабул итәргә тиеш. Аның турында киләсе тапшыруда тәфсилләп аңлатырбыз. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме Сарман районында булып кайтты. Дөрестән дә хәл киеренке. Арыш көзге бодай гына түгел, арпа кырларда саргайган. Бер атнадан уракка төшәргә җыеналар. Әтерлек азыгын ничек юнәтергә? Бар куандырганы әлегә сөт бәяләренең артык түбән төшмәве. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Рөстәм Гыйбадуллин авылда калуыма үкенмим, авырлыкларны җиңеп барабыз. Тормыш үзе көрәш инде ул дип каршылды. Аграр тармактагы эшен нольдан башлаган дип әйтеп булмый аның турында. Абзарда унлап сыйыр асрый идек дип искә ала үсмер вакытын. 15 елда начинающий фермер программасында катнашырга уйлап, әле анда да беренче тапкырда гына түгел, 1-2 мәртәбә өйрәнеп, үтә алмыйча конкурстан, аннан соң өченчесендә үтеп инде үзебез яңадан ферма салдык. Оборудованиеларны үзебезнең акчага алдык инде, барыбер сыерларны әтернә баттырдык. 33 башка хәтле җиткердек. Рөстәмнең бу эштә төп ярдәмчеләре әтисе һәм гаиләсе. Кыскасы, бер гаиләдә 2 фермер хуҗалыгы. Шуңа да йөрәкләнеп авылда төпләнергә карар кылгандыр инде ул. Рөстәм инде яшьтән безгә булышып исте, ул мен стакамайтатылда ниде эшләдем, тракторда колхоз вакытта ул инде салам искәтләргә уже 7-8 класстан ук нитеп ярдәм нитеп эшләп. Елга туры килми. Быел да тирлек асрап көн итүчеләрне сыный табигать. Мал туар асрыйсың икән, кимендә тагын 1 елга җитәрлек итеп әзерләргә кирәктерлек азыгын ди. Быел пешәне дә узган елга караганда ким булган. Әмма җир хуҗалары өметләрен өзми әле. Без кукуруздан силос та ясыйбыз, синажлардан, люцернадан синаж, пешәннәр бөтен төрле костер да, люцернасы да, фуражны комбикорм ашатабыз. Үзебез ясап төрле культураларны кушып, сөт тигәчтә алтыга ак төстә генә булырга тиеш дигән сүз түгел, аның жирности да, белогы да бөтенләй бер килергә тиеш инде. Техникалары җитәрлек Гыйбадуллиннарның 200 гектар чәчүлек җирләре бар. Әлегә тирлек санын арттырып булмый. Сәбәбе сөрүлек җиргә бәйле ди Рамил әфәнде. Алган пай җирләрен менә әле сутка бирде грасылы. Инвесторлар кире алырга теләйләр, сотта эшләр. Инде бик теләп кире бирәселәр килми. Шуңа инде менә яңадан оформить ягында йөрибез, тоже авырлыклар, һаман шулар каршы төшә инде. Шуңа пока мөмкинлек бар эшләргә, җир мәсьәләсе авыр инде. Арпаны апрельнең 2нче яртысында чәчкәннәр, анысы салкыннарга эләкмәгән. Матур гына күкрәп утыралар. Үсемлекләр өчен барлык кирәкле технологияләр дә үтәлгән бу кырда. Агуларны, гербицидларны дрон белән сибәбез инде. Дронны чакыртып, элекеге колесный опрыскивательләр белән түгел, шундыйга күчтем менә үткән елдан башлап. Сарман районында кар эрегәннән бирле яңгырлар булмаган диярлек. Арыш көзге бодай кырлары гына түгел, арпалар да саргаеп килә. Көткән уңыш булмаячак инде ди районның авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе. Иген уңышы 2022 белән чагыштырылып булмасын да быел. Күрәс погодасы табигаты буенча дагын быел шактый температура зур, ял төшемдәгәннән да безнең 38 норма булса 8 мм гына әле. Шуңа босларда җитешеп киләләр. Шушы 10 көн, 15 көн эчендә керә башларлар дип уйлап торабыз инде уже. Уракка керәбез, потому что җаңгыр тутады. Көннәр кыздыра, җитешә башлый инде ашлау уже.
Көтүлекләрдәге үләннәр дә саргайган. Сыерларны кич кайтуга өстәмә ашатабыз ди Рөстәм. Быел сөт бәясе кимеде, әтерлек азыгы әзерләү кыйммәткә төшәр мөгаен. Бүген шәхси хуҗалыклардан сөтнең литрын 15 сумнан гына сатып алучылар барында беләбез. Янсын ишетеп торабыз, безнең үзебез сөт тапшыра торган җирдә сөтне бит бәясен киметмәделәр. Хәзерге вакытта менә 24 тәңкәдән бирәләр. Алай кешеләр белән чагыштырганда бик яхшы бәя инде. Авыл халкыннан да гына җыябыз, күрше тирә авыллардан сөтне җыеп илтеп бирәбез. Үзебезнекендә кушып инде. Бергә була инде. Без килер алдыннан гына Сарман районында бераз явып үткән яңгыр, әмма ул гына игеннәрнең хәлен үзгәртә алмаячак. Һич югы күп еллык үләннәрнең икенче катына, 1 еллык үләннәргә шифалы яңгырлар яусын иде инде. Ел уңаеннан Карашай саклау авылына да кирип чыктык. Чөнки Сарман районында гына түгел, республикада иң күп сыер асраучылар шушы авылда. Хәтта авыл җирлеге башлыгы үзе дә көтүгә 6 сыерын чыгара. Быелгы корылыкны алар ничек кичерә? Мал санын киметәбез диючеләр ишетелмәде үзе. Сөт бәясенә шөкер итәләр. Юкса 23 сумда артык күп түгел инде. Әмма бу ел өчен дөрестән дә ярап торырлык. Карашай саклау авылы иң озын урамлы авылларның берседер мөгаен. Авыл башыннан карап барсаң, мини фермаларда җитәрлек биредә. Мәсәлән, Мөхтаровлар гаиләсе күптән түгел генә йорт салып башка чыккан. Йорты булгач, каралты курасы да кирәк. 2022 елда абзар салдык һәм аңыш инде безнең сыерлар бар иде, 3 сыер бар иде. 2022 23 була бит инде февраль айында 5 сыерга дип акча алдык. Да 300 мең. Менә 5 сыер, кабаты 2 сыер сатып алдык инде. Шул акчага да 5 сыер асрыйбыз. Капка төбеннән алып яңа төзелгән абзарга кадәр чәчәкләр утыртылган. Ул чәчәкләр яныннан сыерлар ничек тыныч кына үтеп йөри торгандыр. Берсенә дә тигәннәре юк ди Гөлнур. Бүген сөт бәяләре түбән тәгәрәгән мәлдә бу кадәр сыер асрау үзен аклый микән дип тә уйлап куясың. Әйбәт сөт бәясе бездә. 23 тапшырабыз сөт бәясен. Сөтне 15 көн сайын бәясен шутлыйлар и акча биреп торалар 15 көн сайын. Пока зарланырлык түгел. Андый бәягә сөт тапшырганда мал тутарга була. Сыер санын киметмәүнең төп сәбәбе шул сөтне сату бәяләрен киметмәү диләр Сарман районында. Икенчедән, райондагы мини фермалар саны буенча да шушы авыл җирлеге беренче урында. Мин аны уникаль димин, чөнки иң күп мини ферма төзүчеләр безнең җирлектә. Бүгенге көндә һәрбер мини ферма төзүчеләрнең менә быел тагын берсе ел саен 1-2 мини ферма төзелә. Кем яңа үй салып чыга? Шуларның шулай бит инде яңа үй салып чыккачан яңа абзары була. Мин җигреп барам инде. Әйдәгез, мин әйтәм, яңа үйгез бар менә дигән авыл башында авыллар зурая, мин әйтәм, киңәя. Яңа менә дигән абзарыгыз була дигәчтен, алар башта куркыбрак калыр, аннан соң җиң сызганып яңадан күп итеп сыерлар алып. Сыер малының күплеген Карашай саклау авылының шушы көтүе дә раслый торгандыр. Көтүлекләргә дә бай авыл бу. Болыннарның мәйданы 100 гектарга җыела диләр. Көтүче яллаганнар, аңа булышырга үзләре дә чыгалы. Гөлфия Фәхразиева бездә көтү иртәнге 5тә китеп бетә ди. Без үзебез хуҗалыкта 9 сыер асрыйбыз, программага кирдек, елпаха булып 1 июльдә инде безнең срогы чыкты инде. 9 сыер белән Аллага шөкер, корманы инде үзебезнең авыл фермерлары җегетләрдән алабыз. Алай проблемалар юк. Минем була 180 литр чыга инде. 9 сыерга шуның 130-120-сен чыгарып барам. Калганнан инде үзем эшкәртәм, кызыл иремчек, ак иремчек, сарыма, якмайлар ясыйм инде, катыклар ясап сатам инде. Аңлашып бармы? Ия, алып баралар. Аллага шөкер. Димәк, сөтне эшкәртеп сату файдалырак. Әмма барысында эшкәртеп бетерергә күпме көч кирәк. Бу җирлектә һәр йортка 1 сыер туры килә бит, булып исәпләсәң. Карашай авылы көтүендә бүгенге көндә без 156 сыер. Бүгенге көндә ничә хуҗалык бар соң? Бөтенесе бергә 2 авылга 280 хуҗалык, барлыгы 470 мөгезләр терлек, шуннан 220 сыер. Менә Аллага шөкер. Плотность поголовья буенча безнең действительно райондагы түгел Татарстанда да беренче ишеккә керәбез без, Аллага шөкер. Бу нәрсә аңлата инде? Бу только халыкның тырышлыгы, булдыклылыгы, бәя төшә дип кенә теге төшенкелеккә бирелмичә барбер киләчәккә өмет белән карап, пешәнен дә әзерләп, тырышып тырмашып, авылда яшәгән кешенең иң булган кешенең эше бер генә сыер түгел, күп итеп сыер асрау. Сөт бәясен артык киметмәүләре өчен авыл халкы район җитәкчелегенә рәхмәтле. Халык җитештергән сөтнең бер өлеше Алабугага җибәрелсә, калганы районда кала бит. Сарман сөт комбинатына тапшырабыз. Нуруллин Рөстәм абыйның сөт комбинатында әйбәт түли, 23-тән түли, Аллага шөкер, канәгать. Быелгы ел өчен сөт бәяләр 15-16-га төшеп бетте, ул 23-тән түли.
Республика авылларында йөргәндә быел көз сыерларны кыйммәтми булмас, терлек азыгы кыйммәтләнде, сөт бәясе кыйммәте диючеләрне күп ишеттек. Хәтта бер төргәк пешәннең бәясе дә 2000 сумнан артып китте быел диләр. Булмаган елга мин алай демәсем. Ярый торганда. Аннан да кыйбат бәягә алган вакытлар булды. 11нче елда, менә 10нчы елда. Әйтүләренчә, Карашай саклауда терлек азыгы юнәтүдә кыенлыклар юк. Бу җирлектә йөк машиналары белән хезмәт күрсәтүче эшмәкәрләр дә җитәрлек икән. Бездә генә иң күп КАМАЗ, егетләр ИП КАМАЗ егетләре бездә. Бусы бер КАМАЗ белән булгачтан ташый, һәрберсе күршенәсенә булыша. Пешәнне быел гына былтыр 2 приз алдыра, быел 1 приз алдыра. Шушы менә 9 сыер асраучы җегетләр үзләре приз алып, һәрберсендә кассиркаларның, һәрберсендә тракторларның. Алар шушы 4-5 фермер, алар фермер булмаса Илпаха җегетләре җирлекне генә түгел, күрше авылларның җирлекне пешән белән тулысынча шабып, прислап, алып кайтып биреп, пешән кытлыгы юк бездә, Аллага шөкер. Авыл җирлеге башлыгы бүген тырыш авылдашларына рәхмәтле. Җирлектәге барлык эшләрдә дә бик актив катнашалар, ярдәм итәләр ди. Әлбәттә, авыл бердәм булмаса, мондый нәтиҗәләргә ирешә алырлар идемени. Бу бит авыл җирлеге башлыгыннан да тора. Халыкны поддержать итә, этәрә, көч бирә. Әгәр дә ул ниндидер бер этәргеч бирмәсә, ул булмасы. Кемдер катыртып йөрергә кирәк инде. Әйе, кемдер әйдәп җиргә кирәк. Килеп күрегез әле, безнең басуларда аппак ромашкалар үсә. Бөтен Россия фармацевтикасын тәэмин итәрлек. Узган көз икмәкләрне дә тулысынча җыеп ала алмаган инвестор быел чәчеп тә тормады. Элек Вамин вакытында Мари иленнән килеп эшләүчеләргә аптырый идек. Хәзер үзебезнең сыер савучылар, механизаторлар күрше хуҗалыкларга йөреп эшләргә мәҗбүр. Фермада маллар да калмады. Арча районы Уртап Шалым авылыннан менә шундый хәбәр килеп иреште. Арча районында Вамин таралгач 2017 елда аның бүлекчәләрен яңа инвесторларга бүлеп бирделәр. Барысы да бүген күрсәткечләрен яхшыртып, яңалыкка омтылып эшли. Әмма бер төрнәлеп Шалым агрофирмасы гына мантып китә алмады. 2 ел элек фермаларындагы тәртипсезлек, кеше төрнәле янәшәсендәге эшкәртелмәгән басуларны күрсәткән идек. Бүгенге хәлгә район җитәкчелегенең дә күңеле әрни. Тик нишли алсыннар. Барысы да инвестор Зөфәр Лотфуллинның шәхси милке. Тартып ала торган түгел. Пай җире хуҗалары булган авыл халкы аның белән килешүне үзәргә азаплана. Нинди хозурлык. Гадәттә мондый чәчәк үскән басуларда үтеп китеп йөрүчеләр фотосессия ясарга ярата. Биредәге кырларның да очы-кырые күренми. Тик урта һәм югары Шалым авылы халкының бүген шаярасы килеп тормый. Бу аларның пай җирләре. Былтыр алдык инде без 2 сентнер ярым бер пай җирендә ашлык. 2 пай җиребез бар. 5 сентнер инде ул. Пешән салама бит шәйтте ансын күргән булмады инде, пешән дә саламда. 3нче ел тоже ашлык бирде инде ул. Калдык пыстыктан фуражга да ярарлык түгел интерсеңне әйткән. Акча сатып ала торган бер түгел. Алай булса алмыйсың да инде. Мосын кирәк булгач аласың. Пай җирен калдырасы килми бит инде. Быел ансы да юк. Ансы да күренми әле. Ханиф Шакирҗанов 2 сыер асрый. Пай җиренә 1 төргәк пешән, 1 килограмм ашлык ала алмагач, сыерларны нишләтәсе булыр дип аптырый. Әлегә авылда көтүчегә 20ләп сыер бардыр анда. Элек бер безнең урамнан гына 18 сыер чыга иде дип искә ала Ханиф абый. Авылныкы гына түгел, инвестор да фермаларын бушаткан инде Шалымда. Бу яклар менән монда сыерлар торагы, булар тулык. Савым сыерлар торадыр имендә. Шуннан соң теге якта тагын фермалар бар. Аның теге ягында родильный фермасы. Аның теге ягында яңадан ферма бар, анда тоналар бузаулаталар. Ул бузаулаган тоналарны яңадан шушында ниләр керәдер инде бузаулары кереп, без шушында карап аларны үстереп, аннары алар икенче зур Уртап Шалымга чыгып китәләр инде. Сөттән чыккач без 3-4 айга кадәр генә карыйдыр. Ул тулык менә булар. Тулык теге ферма, тулык бу ферма. Әнә тегендә дә тоналар торадыр. Тулыгы алар да тулыгы. Миңнегөл апа Низамиева 40 ел биредә хезмәт куйган. Ничә ел элек кенә мал саны арткач, иске ат абзарына, складларга тутыра идек бозауларны. Урын җитмәде. Ә бит эшләргә кешесе дә, ашатырга азыгы да җитә иде дип сөйли ул да. Инде без хәзер ишетәбез, инде алучы булмаса, фирмаларны ваклап, тегермән, таш тегермән алып килеп, тегермән белән ваклап сатам дип әйтә дигән сүзләрне дә ишетәбез инде. Яшьләр бар авылда, эшче кешеләр күп, трактористлар күп. Кая барырга белмиләр. Алар хәзер ямәшилмәгә барып эшләргә тиеш. Аларның бит тормыш алып барасылар бар. Алар эшләргә тиеш инде хәзер. Ерак барасы түгел, 2017 елда, ягъни төрнәлеп Шалым агрофирмасын Зөфәр Лотфуллин алганда 2000 баштан артык терлек булган. Аларның бер өлешен Биектаудагы ватан хуҗалыгына алып киткәннәр. Хәзер төрнәле авылында нибары 480 баш терлек калган.
Ватан хуҗалыгы да Зөфәр әфәнденең шәхси милке санала. Узган елны көзеннән башланды дип әйтергә кирәк бу ситуацияны. Инде менә бу урып җыю чорында авырлыклар килеп, менә бу инвесторның инде безнең Арча районында хуҗалыгы бар, шулай ук Биектау районында менә комбайннар ике арада йөреп, бераз җыеп алмаган культураларда калды басуда. Шуннан соң инде менә бу югары Пшалын фермасында эшләнә башлаган реконструкция, ул реконструкция эшләре тукталды, анда кайткан материаллар да читкә китте. Илнур Әһлиев югары Пшалымда туып үскән. Бу хуҗалыкта эшләгән егет. Бүген аның кебек егетләрне күз карасыдай саклый булдыклы җитәкчеләр. Ә Илнур май аенда эшеннән китәргә мәҗбүр булган. Башта түләде ул, аннан соң кирнәп кысакса, түләүләрен дә әйтте. Бер ай виш капиталны бетә башлады. Аңа шулай кирнәп киметтеләр, иттеләр инде. Кешеләр киткәли башлады. Тек күңел үсеп эшләрлек ни калмады. Җыеп халыкны все бетерәбез ферманы диюче дә булмады. Юк, хәнәрсә булмады. Авылны да, хуҗалыкны да таркатмаска иде ди халык. Канун алар яклы түгел шул. Милекчегә әверелгән инвестор яклы. Үземнеке ди, колхоз чорында төзелгәнне сүтәдә сата. Рәсим Зиятдинов узган көз комбайнда эшләгән акчасын бүген дә алып бетерә алмый яна. Механизаторлар бик күп бездә. Бөтенесе менә шул һаман шуңа терәлә бит инде. Түләмәгәч китеп баралар, бик зәһәр механизаторлар даже районда билгеле. Районда әйбәт күрсәткечләр белән эшләгән механизаторларыбыз бик күп. Даяркалар да бик күп бездә. Бездә бу халык эшли торган, белмим. Элегелектән дан тоткан заря колхозлары. Төрнәле Пшалым агрофирмасы җитәкчесе Зөфәр Лотфуллин җыелышка килүне кирәк тапмаган. Аның белән телефон аша элемтәгә кердек. Бик матур сөйли үзе. Әмма авыл халкын яманлаган җитәкчедән нәрсә өмет итәсен? Анда эшли торган кеше юк без. Авыл хуҗалыгы ни өчен битә, эшләргә кеше булмый. Шулай дип, менә Гайса пәйгамбәр татарларны, мөселманнарны 40 ел кафырлардан саклап җиргә. Менә мин монда килеп, булар колхозлары бетмәсен дип 7 ел саклап бирдем. Монда эшләргә кеше юк бит. Миндә 100 кул түгел, мин аны эшли алмыйм. Мен аларны җыйдым, сорадым, әйттем, эшләйсезме? Сезгә кирәкме колхоз? Эшләйсезме? Юк, эшләмибез без. Ана Күрсәскә барып эшлибез. Ана без Кырлайга барып эшлибез. Аларга кирәкме колхоз? Миңа кирәк түгел битме? Соң колхоз кирәкмәгәч, нигә алган соң хуҗалыкны? Халыкны эшләтә белә торган хуҗа табылган булыр иде әле. Арчаның үзендә дә бик күп андый җитәкчеләр. Хуҗалыкны адәм көлкесенә калдырганчы бүтән кешегә сатып җибәрүе хәерле булыр иде дә бит. Бүгенге көндә инвесторның кулында хуҗалык үзенеке дигән кагаз бар, түләп алдым дигән. Аның 1300 гектар җире бар һәм менә бу хуҗалыкның милке аның үзенең собственностьта. Бүген район авыл хуҗалыгы идарәсе авыл җирлеге белән берлектә пай җире хуҗаларын җыйды. 346 пайның язмышын хәл итәргә кирәк. Көн тәртибендәге төп мәсьәлә Төрнәле Пшалым агрофирмасы белән килешүне үзәргә. Бу эшне август уртасына уңышлар җыелганнан соң планлаштыралар. Пай хуҗаларының барысы да тәкъдимне бер тавыштан хуплады. Август аеннан соң пай җирләрен кемгә бирергә икәнен һәр пай хуҗасы үзе хәл итәчәк. Ә монда килеп аларның җирен эшкәртеп чәчәргә теләүчеләр бар районда. Пайлардан калган өлеш җирне Зөфәр Лотфуллин башкаларга сатармы яки ромашка үстерерме? Анысын үзе хәл итәчәк. Ә менә бушап калган фермаларның, машина-трактор паркларының хәрабәләргә әйләнүе бик аяныч күренешкә үреләчәк. Элек эшләве күпкә җиңелрәк иде. Хәзер катлаулырак ди заманында авыл советында, колхозында җитәкләгән Әлфия апа Хәйриева. Бу атнада аңа юбилей уңаеннан аграрминистр Марат Җаббаровның рәхмәт хатын, республиканың мактаулы ветераны медален тапшырдылар. Әлфия апа бүген дә кул кушырып утырмый әле. Фермер улының төп ярдәмчесе. Лаеклы ялга чыккач, Менделеевский районы Камай авылында җиләктә үстереп караган. Хәзер эшчәнлекләрен сөтчелеккә юнәлткәннәр. Хәйриевларның гаилә фермасы Менделеевск районында иң заманчасыдыр мөгаен. 100 баш савым сыерына исәпләнгән торакта саву залы да урнаштырылган. Бирегә сыерларның да яхшы нәселләрен алып кайтканнар. Сифатлы, вообще яхшы, яхшы. Шундый яхшы. Әле кызыл сыерлар да алып кайткансыз. Терлеләрнең сементальскийлар да бар. Чисто чернопородныйлар, чистоплотныйлар да бар. Хәзер сөт молдыр инде, күптәр теге сез хуҗалык җитәкчесе булышкан вакыттагы сөтләр түгел инде. Юк инде, хәзер ситер генә саумыйбыз инде. Хәзер 15-тән дә ким саумыйбыз, ансы яхшы савыбыз, әйбәт бирәләр, сөтне вообще яхшы бирәләр. Әйбәт сыерлар. Конечно. Элеккечә түгел инде, элекке бит инде нәрсә инде ул. Эшләдек инде. Да, бик әйбәт.
Әлфия апаның дөрестән дә бүгенгесен элеккесе белән чагыштырып карарлык тәҗрибәсе бар. Үз вакытында колхозда да эшләгән, авыл советы рәисе дә булган, колхозда җитәкләгән улы йөрәкле хатын кыз ул. Заманалар үзгәргәч, ире Раул абый белән үз эшләрен булдырганнар. Кызганыч, Раул абый гына мәрхүм инде. Шушы эшне, бизнесны дип әйтергә кирәк, башланган кеше бит инде Әлфия апа, Раул абый. Безнең Илнур Равиловның әти-әнисе. Шушы бөтен хуҗалыкны оештыручылар. Илнур Равилович инде аны развивать итүче, дәвамчысы, икенче урынга күтәрүче дип әйтергә кирәк. Беспривязный менә без инде үзебезнең районда евроферма төзүче дип әйтәбез. Сыйфатлы сөтләр генә тиешенчә бәяләнми ди Әлфия апа. Бүген алар җитештергән сөтнең литры кимендә 30 сумга сатылырга тиеш. Шуңадырмы элек колхоз белән идарә итүе күпкә җиңелрәк иде дип уфтана ул. Быел яңгырлары булмагач, бераз азык янга калыр дип сыерларны көтүгә дә чыгарып караганнар. Да, көтүгә чыгарабыз. Прям безне әллә кая калдырып җыгылып чабалар, җыгылып прям вообще көтүдә тормыйлар. Нинди гадәт сыерларның әллә нинди пароды. Иссе булганга микән нәрсә? Белмим нәрсәгә сыерлар көтүдә тормый. Ике тапкыр чыгарып карадык, аннан соң инде Илнур ярармам торсыннар шунда гына ди. Хәзер инде Түбән Кама районында басуы белән күп еллык үләннәр сатып алганнар. Шунда синаж салып ятышлары. Әмма бүгенгесенә дә артык зарланмый, шөкер итә ветеран. Шушындый фермалар төзеп чыга алгач, ничек куанмыйсың ди. Өстәвенә район җитәкчелеге даими хәлен белеп киңәшләшеп тора. Бүген дә бер төркем администрация хезмәткәрләре 70 яшьлек юбилее белән котларга килгәннәр үзен. Сезгә республикадан почетный ветеран агропромышленного комплекса дигән медаль, менә шундый кызыл дипломка удостоверениесе. Без дә Әлфия апага исәнлек, саулык, эшендә уңышлар теләп юлга кузгалабыз. Чираттагы тукталыш колхоз Кама хуҗалыгы. Мәрхүм Ибраһим абый Галимов җитәкләгән чорда гөрләгән чаклары булды колхоз Каманың. Аннан соң әһәмият кимедеме, күрсәткечләре түбән тәгәрәде. Берничә ел элек бу хакта сезгә дә сөйләгән идек. Узган ел Ибраһим абыйның улы җиң сызганып эшкә кереште диделәр. Голландиядан алып кайттык 132 баш. Мал, biz үзебезнең акчага инде 102 баш алып кайттык Германиядан. Бу президент программасы белән инде. Узган ел инде. Бу узган ел. Киләчәктә инде хәзер менә шулар белән эшләргә өйрәнеп, беспривязга күчәргә дигәнрәк уйлар бар инде. Чөнки үзенчәлеклерәк мал. Показатель инде безнең булачак ул 1 елдан соң. Шушыларны кеше шикелле ассимилять итеп, кеше шикелле яңадан лактациясын уздырып, яңадан дигәндә шуңа килсәк, шул инде бөтен. Бузалыйлар, әйбәт, Аллага шөкер, бүгенге көндә бер потеря да юк. Аллага шөкер. Шулай гына булсын инде. Дөрес, әлегә Голландия, Алман иленнән кайткан таналар бәйдә торырга мәҗбүр. Аларга яхшы климат булдыру өчен көчле җилләткечләр дә урнаштырганнар. Киләчәктә аларны бәйсез асрарлык итеп яңа торак төзергә исәпләре. Эшчеләр туплады, үзенә бер юнәлеш алып, менә һәр сөткә ныклап тотындылар инде. Бүгенге көнгә 7 тоннага якын сөт савалар. Узган ел белән чагыштырсак инде 2,5 мәртәбә күбрәк. Менделеевск районында да явымнарның аз булуы үзен сиздерә. Азат сүзләренчә, алар сыерларның ортачагын узган ел ук белгән, шуңа запас туплап калганнар. Алып кайтачагыма ышандым. Шуңа күрә үткән ел инде запас белән әзерләдек азыкны. Ул запас быелга да калды. Быел да шулай ук запас белән чәчтек. Бер шакларны чәчтек күбрәк иттереп кармага салырга. Шуңа күрә азык белән Алла бирсә безнең проблема булырга тиеш түгел. Бу хуҗалыкта булмаста әле башкалар да бар бит. Шәхси хуҗалыктагы маллар. Районда күп еллык үләннәрдән синаж салынган, әмма ул бик аз, ихтыяҗның 25% гына капларлык. Излибез, күрше Удмуртиядан менә чыгып, шәхси хуҗалыклар өчен 200 тонна пешән сөяшеп кайттык. Үш хуҗалык Ангелина, Хайриев, Смирнов бүгенге көндә Нижнекамский районында, анда 400 гектар җир сатып алып, шунда синаж салып куялар. Синажы гына түгел, пешәннең бәясен дә нык кына арттырганнар бу ел. Былтыр 145 литергә 1200 сум торса, быел 2500 сум куйганнар. Бездә шулай бит. Әйбергә кытлык күзәтелсә яки сорау артса, тиз генә бәяне күтәреп куялар. Кемнеңдер бәхетсезлегеннән акча эшләп калырга тырышу бер дә күркәмеш түгел инде җәмәгать. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгызны безгә экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша юллый аласыз. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.